Башка хәбәрләргә күчәбез. Республикада җәмәгать транспортында битлек режимын үтәүне контрольда тоту яңартылды. Халыкны уяулыкны югалтмаска өндиләр вирус шигенмәдәле. Шуңа күрә хокук сакчылары рейдларга чыга. Битлекләрне сәүдә үзәкләрендә, җәмәгать транспортында һәм таксида булу-булмавын тикшерәләр. Хокук саклаучылар белән бергә рейдка безнең хәбәрчебез дә чыкты. Здравствуйте, старший лейтенант Исаев, городской ГАИ, документы регистратора. Йөртүчеләрнең гадәти тикшерүдәге хокук, иминиятләштерү, лицензия документларыннан тыш битлекләрнең булуы да мәҗбүри. Шулай ук барлык пассажирларның битлек киюе. Республика министрлар кабинеты карары нигезендә таксида йөргәндә пассажирлар битлек кияргә тиеш. Тик чынбарлыкта хәл башкачарак шул. Надеюсь, пожалуйста, со мной для вас будет протокол обязательно составлен. За то, что вы нарушаете. Таксида битлек кимәгән пассажирларга административ бөркетмә төзелә. Иң элек фотога төшерәләр. Хокук бозуның документаль дәлиле кирәк. Шәхси йөртүчеләр үзләре чикләүләр турында белә һәм искә төшерә. Тик клиентларны шулай да мәҗбүр итеп булмый диләр. Говорю постоянно, это их личное дело. Вы все равно везете, надели маску, не надели. Ну да, я на работе. Таксистлар пассажирларның санитар чараларын үтәү өчен җаваплы булмаса да, карар аларга да кагыла. Кайбер шоферларга бөркетмә төзелде, кайберләрендә штраф суммасы 10 мең сумнан артып китәргә мөмкин. Таксида битлексез йөрүчеләргә 1 меңнән алып 15 мең сумга кадәр штраф салына. Тик хикмәт штрафта гына түгел, сәламәтлек кадерлерәк булырга тиеш. Сезонлы йогышы авырулар көчәя. Ваемсыз кешеләр әлегә шуны аңлап җиткермиләр. Фанис Мөхәммәтов, Мурат Метшин, Ринат Сакибгәрәев, Татарстан яңалыклары.